Bu günlerde Qozandagi trampunktlarga müracaat etuvchilar 2 topqirga ortqani, qo'l oyoqlarini sindiralari, toyib yig'ilib suyaklarini çatmatalari misal uchun boshqalarning aviatuzilish rayonidagi 12-sirxovxonaga kun sayin buzda yig'ilgan 10-15 kishini olib keladilar. Bu 35 dan 60 yoshgacha kishilar deb bilgichlar. Havo turishi o'zgarib tura, boshda qor yog'di, onlari eritdi, ham mana uzgan 2 kunda so'lqinaytdi, ham buzlovuq borliqqa keldi. Bolalar orasida da imganuvchilar ortqan, Dyrkabining travmatologiya bo'ligine 20 malay qizni ketirganlar Shugalak kebek boshqalar uramlarin Eldar Safiyulin ko'rib qaytdi. İki yıl elekçi kaldı men işte qaytqanda yolda doğru жолай бузлауық еді. Тайып кеттім, тайғанда білмеймін, просто хатırlamıyorum неше жығылғанын. Резида Сафиуллина бузлы тротуардан тояққа таянып соқлық белән генә атлый. Гадәттә 15 минутта үтә торган хастахана юлын 1 сәгатьтән артык барамды. Шушы тирәдә егылып аягын имгәткән булган. Бу хәлдән соң 2 ел вакыт үткән, тик буздан куркуы һаман бетмәй. Менимчә, таякта жүргән кешегә бик уңайсыз. Таяксыз жүргән кешегә тоже уңайсыз, наверное, бузда басып булмый. Башкаланың авиатүзелеш районындагы Лечепные урамы бу аяк асты көзге кебек бузлавык. Монда күпчелек өлкәннәр йөри, хастаханәгә түләүләр баралар. Мондый күренеш еш була диләр. Курканыч, моторым курканыч. Но монда бит инде дворникта не успевает җыштырга. Векни. Кеше күп җыри. Күп монда вообще күп кеше җыри. Басканда җыгламды җырибез инде. Менә бу Түбән Каманың Төзүчеләр проспектындагы 11-нче йорт тирәсе җәяүләр юлы Шугалак кебек подъезддан чыккан мәлгә үк таеп егылуын ихтимал ди халык. Бирдә һәр тарафта боз, юлда, тротуарда, хәтта йортка керә торган баскыч та ялтырап тора. Ишек алды җыштыручылар ком сибеп чыккан, тик бу гына җитми диләр. Бу шундый бердән-бер проблемалы объект түгел. Все люди выходят утром, кто в школу, кто на работу. Они все идут тут, чертыхаются, чуть не падают, скользят. Узган берничә көндә генә бузда егылып 20 Түбән Камалы имгәнгән, бер атна эчендә 150 кеше табибка мөрәҗәгать иткән. Кайда егыласымны белсәм, шунда салам җәйер идем дигән бер акыл иясе. Бузлавык мәсьәләсен салам җәеп кенә хәл итә торган түгел, ул чакрымнарга сузылган. Һәм тагын шунсы игътибарга лаек, әлеге бузлы юл нәкъ менә авиатүзелеш районының травмпунктына алып килә. Моның үзенә күрә символик мәгънәсе дә бар сыман. Инде шунда егылып бер җирне авырттырган очракта табибларны узак эзлисе юк. Бу тайгак юлда бердән-бер юаныч. Qozanның 12-нче хастаханәсенә көн сайын 10-15 кеше бузда егылып мөрәҗәгать итә ди табиблар. Кемнеңдер аягы авырткан, кемнеңдер кулы каймыккан. Нигездә 35-тән 60 яшькә кадәр булган кешеләр. Переломлар белән инде. Без в основном инде травмалар предплечья, луч в типичном месте переломлар инде, перелом лодыжек дип әйтәм инде. Сайлыйбыз, яткырабыз больницага, операциялар ясыйбыз инде. Бу атнада балалар арасында имгәнүчеләр дә арткан. 2 көндә генә башкаланың беренче балалар хастаханәсенә таеп егылган 5 баланы алып килгәннәр. Дyrkabining травматология бүлегенә 20 малай кызны. Күп очракта кул аяклары сынган. Туп типкәндә егылучылар да бар подъезд төбендә дә. В основном куллар и аякта. Но чаще куллар. Җиңелчә травмалар и узган ел булдылар. Более тяжелые. Безнең самые тяжелые травмалар, алар скорый белән сразу Дyrkабыга. Шуңа күрә бездә более легкие травмалар. Бызда егылмас өчен уңайлы, йомшак табанлы аяк киеме кияргә киңәш итә белгечләр. Кулларны кесәгә тыгып йөрмәскә, телефонга карап бармаска кирәк. Иң мөһиме ашыкмыйча салмак кына атлавың хәерле. Илдар Сафиуллин, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.